Кайттым әле туган авылым. Урамнарны урадым. Күпме генә йөресәм дә, һич тә күреп туймадым. Су буйларына төштем мин. Җыйдым чәчәк бәйләме. Үзебезнең басулардан. Бу бит яшьлек бәйрәме. Дәкияләр үреп кидем. Юкка түгел куандым. Яшь чакларны искә алып, балалардай юандым. Бар да искә килеп төште. Шишмә суын эчкәнем. Таш басмадан атлап кына елгабызны кичкәнем. Елганың аргы ягында шундый биек таулар бар. Шул тауларның өстләрендә җанга якын җаннар бар. Изге җир ул, зиратыбызга әти, әнием күмелгән. Шул якларга карап кына күпме яшьләр түгелгән. Сезне сагынып искә алдым. Дога булсын сүзләрем. Һәр вакыттагыча хистән чыландылар күзләрем. Сагынуларга чикләр юк шул. Сагышларым янәшә. Гомерне алтын көзендә. Нигез үзенә дәшә. Автор Гөлнур Галимова.